Başına yüген кейілген, артына эйер халынған, эйерінің қашына булат қылы салынған. Розалия Султангәрәева Урал Батыр дастанын келей. Уланы 2011 елда Башқұртстанның Хайбулла районы Оқяр ауылында Әсмә Усманова башқаруында язып алған. Бу дастанны инде югалган дип санаганнар. Әсәрне халыкка кайтаралдык дип шатлана Галима. Тудырған талай мықты епустарды, ассалаумағалейкум Татарстан. Төрки халыкларның дастаннары охшаш ди Казакстан Галима. Аларда да Идегәй җыры, Алпамыш батыр җыры бар. Ул үзе дә шигырьләр яза, думбрасы белән уйнап, аларны көйгә сала. Татар мен Казактың тарихы, олардың бұрынғы дәстүрлі мәдениеті бір терең, біз бауырлас туысқан елміз, сондықтан Татарстанға келгеніме қуаныштымын. Яшьләр мәктәбе быел 5-нче тапкыр үткәрелә. Монда Казакстан, Кыргызстан, Калмыкия һәм Башкортстаннан вәкилләр килде. Шулай ук Мәскәү һәм Казан шәһәрләренең яшь галимнәре, аспирантлар, студентлар катнаша. Быел дастаннар аша халыкның тарихын, үткәнен өйрәнү юнәлеше сайланган. Чөнки яшьләр фәнгә аз килә ди оештыручылар. Яшьләр мәктәбенең турыдан-туры максаты шушы үзебезнең казанышлар белән таныштырып, яшьләрне күбрәк шушы филология, сәнгать өлкәсендәге булган алдынгы әйдәп баручы галимнәр Россия регионнарына түгел, якын чит илләрдән дә чакырып, шушы алдынгы галимнәр, аларның хезмәтләре, уңышлары, казанышлары белән таныштырып, яшьләрдә кабат шушы фән өлкәсендә кызыксыну уяту. Илназ Фазлетдинов татар гыйлеме яшьләр мәктәбендә 2нче ел катнаша. Ул Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты аспиранты. Тарихи риваятлар хакында диссертация яза. Дастаннар турында чыгыш ясаган галимнәрнең фикерләре безнең өчен бик кызыклы ди. Татар фольклористикасы ул яктан кызганычка каршы әле бераз арттарак бара. Мәсәлән, бездә тарихи риваятлар алар гомумән әйткәндә өйрәнелмәгән инде, алар бик йомшак, бик сай өйрәнелгән. Шуңа күрә без шушы вакытларны, шушы эшчәнлекне алып барырга тиешбез. Татарстан Фәннәр академиясендә дастан, вакыт һәм буыннар бәйләнеше дип аталган күргәзмә дә оештырылган, китап чыгарылган. Атаклы галимебез Фатих Урманчиевның дастаннарга төрки эпоска багышланган китабын яңадан бастырып чыгардык. Аның үткән юлы һәм инде өйрәнү тарихы, ул инде үз вакытында СССР дәүләте дәрәҗәсендә олы галимнәрнең берсе шушы мәсьәләләрне өйрәнгән. Татар гыйлеме халыкара яшьләр фәнни мәктәбе үз эшен тагын 2 көн дәвам итәчәк. Аларда конференция, түгәрәк өстәлләр планлаштырылган. Шулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.